Безнең әгәр юлларыбыз исән булып, Алла бер тагын сәфәрләргә чыгарга насыйп булса, инде төп темага күчсәк, бездә булса, ул да булса октябрь аенда үткәреләчәк халык санын җан исәп алу мәсьәләсе, әйме. Менә безнең милләтебезне анда Себердә Себер татары дип әйме, Әстерхан татары дип, башкорта инде бөтенләй дә көнбатыш, төньяк-көнбатыш диалекты белән безне һәм гомумән милләтебезне шулай бүлү барса, аның инде атамаларын, аның исемен шундый җую эше алып барылса, без кая гына барсак та үзебезнең милләттәшләребезне таба алырбыз микән? Сезнең күңелегездә шундый курку, шундый шөбһә юкмы менә? Шөбһә бар билгеле, чөнки соңгы вакытта бу мәсьәлә белән югары дәрәҗәдә шөгыльләнүче махсус сәясәтчеләр барлыкка килде. Сез инде сүзнең кайнасы турында барганын беләсез бит. Әгәр дә халык үз иркендә булса, менә Башкортстандамы, башка төбәктәме яшәгән татар авылында булсамы, шәһәрдә булсамы, кеше үзенең мәхәтле күңелендә нинди милли хисләр булган, үзенең милләтенә мөнәсәбәт булган булса, үзенең атасыннан, әтисеннән, әнисеннән, әбисеннән, бабасыннан ишеткән үзенең шәҗәрәсен күңел түрендә йөрсә, ул минемчә işin mağarasında eğer tatar iken min tatar diye aytırdı. Yoksa ellerine etkenimse yalgan siyasetçiler, yalgan galimler varlıkka geldi. Etni maradyorlar diye batıyorlar iken. Şöyle diye batıyorlar evet. Şimdi de bana de bu yıl biz bir kitap bastırıp çıkardık. Kışken yana kitap çık. O biz tatarlar diye batıla. Bu Pen Club degen bizim yazışlar yaşıması var. Şunda çıkardık biz hani. Yine İldar Yüzeyev zamanında bulay diye yazgan bulgan. Son alını kütkende. Biz Башкорт та, biz Мишәр дә, Керәшен дә, Типтәр дә, мин татар дип аваз бирәм, сан алуны көткәндә. Сарык булма, балык булма, тавык булма, бил татар, даның сүнәр, җаның түнәр, калсаң әгәр мең татар. Һич ышанма, әйтсәләр дә, гадәттәге сан алу, аң бул, җан бул, бу татардан сан киметеп җан алу. Аю булма, бүре булма, аерылма, бүленмә, бердәмлек илгә, яшәүгә, таркалулар үлемгә. Уйла татар, булмасын дип, соңгы тапкыр тын алу, бу тарлыкка, татарлыкка, бөеклеккә сыналу. Менә ничек матур итеп әйткән Илдар абый. Искиткеч бай. Менә шын асылын ачып биргән. Шушы сан алу компаниясе шушы чараның төбендә нәрсә ятканын ачып биргән алаймы, Разил абый? Билгеле. Үзеңнең татарлыгыңны тану өчен иң беренче син татар халкының кем икәнен, аның тарихын белергә тиеш. Әгәр дә син үзеңнең халкының тарихын яхшы белсәң, үзеңнең нәсел-нәсәбеңне яхшы белсәң, ул кеше бер кайчан да үзенең татарлыгыннан баш эшләмәс. Ул инде бернинди менә этномародерларга да бирешмәс. Аларга кул селтәп кенә карар. Әмма ләкин әйткәнемчә, бу сәясәт дәүләт дәрәҗәсендә барырга тиеш түгел, бу халыкның үзе иҗтимагый формада барырга тиеш. Иҗтимагый оешмалар белән шөгыльләнергә тиешләр, аңлатулар алып барырга тиешләр. Әмма ләкин әйткәнемчә, ниндидер шартлар куеп, әгәр син шул милләт булсаң, сиңа шундый мөмкинлекләр туа дип шартлар кую буенча ул инде чын мәгънәсендә этномародерлыкның бер үрнәге. Разил абый, менә госуслугида хәзер бит безнең интернет аша эшләнә, әйме? Анда хәтта безнең инде менә тавыш та бирергә мөмкин, үзеңнең кайсы милләтеңне, инде бу октябрьдә дә бик уңайлы, бик җайлы, ләкин анда менә кайбер мәгълүмат чаралары мин әле үзем кереп карый алмадым анда һаман әйме. Ләкин андагы менә шушы октябрь аенда тавыш бирүдә шулай ук татар милләтен шулай ук берничә хәтта 7-8 төргә бүлү сорау olmaz. Sen kaysı milletten de Sibir tatarı, Әстерхан tatarı deyli. Bu da şulay yoğun indir bir şuşu milletinden akaran ona kakşatu kibigirek tuyulan mena. Bu siyaset küptenden var indi. Moskova'da bir etnologi institutu var. Onun başında Tishkov degen galim. O Tatarstan'a da gelip gitti bitti. Keldi o munda da gelip bitti. Men onun bilen devlet sovetinde yaşagan vaqtda deputat vaqtda xatlar da yazıştım. O vaqtda zamanında indi ötken halk isebini alganda ular tatarını 41 төркемгә bölmekçiler idi. Biz ona Tatarstan devlet soveti bek keskin karşı çıktı. Biz müracaat ettik. Rusya'nın prezidentine de, devlet dumasına da bizim müracaatlarını yazıp jiberdik. Hem o mesele birazdan tanışlanıp kaldı vakitte. Ama lakin yine tağın yana can isebe alı yakınlaşkan sayın, onlar tağın canlanıp gittiler. Hem üzerinin elekki fikirlerinin canadan indi küçeytip halkka şunu anlı singdirmekçi olar. Ama lakin benimce halk birişmez. Eğer de halkımızın
fikirli өлеше, menimçe onun kubisi fikirli dip oyluyum men. Avul kişinin indi onun fikri özgermez. Avul kişi ol bir konservatif fikirli halk. Eğer de muhakkatlan ebisi, babası Tatar bulgan iken, onun içinde kinetkine başka milletke köçerge mümkün. Men aytdım bit bek köp chet ellerde buldum dep. Mine Yaponiyada men buldum, Tamillar muhitinin indi konakta. O zamanda Gayes Hakiler bilen aralashgan kişi men barganda 87 yaş idi. Ул Yaponiyaga barıp Tatar bulup yo'qolib qolmagan, kirisincha bek zo'r biznesmenga o'rilgan Yaponiyadagi musulmonlar jamg'iyatining prezidenti ul. Hem ayta bizga de Yaponiyada bek zo'r ehtirom bilan qaraylardi Tatarga de. Tatar degan so'z ular uchun bek g'urur yong'iraydi. Chunki zamanında ular o'zlarining milletin, Yapon milletinin Tatar milleti bilen şu altı ayaklarından birge kiyilgenlerin bir okmaşı yaşaganların unutmaganlar diyeyim. Onlar başka qaysı gana elge barsan da aytganimcha Tatar jo'qolib kalmagan. Finlandiyaga barsan da Tatar ismi bilen ular dunyoga chiqqanlar. Turkiyada şulay yok. Qayda gana barsan Tatar ismi bilen yurgan kishiga bir qachon da anda tubansitib qaramaylar. Hem olaylar diyorlar zilabı benim мәгълүматларга караганда, менә Япониягә ни өчен шулай хөрмәт һәм гомумән Япониядә генә түгел, башка илләрдә име. Чөнки татарның абруе югары дәрәҗәдә, алар үзләренең дәүләтләренә шушы татарларны кертеп, шушы татарларның абруйларына таянып, үзләренең дәүләтләренең, үзләренең әдәбиятларын, сәнгатьләрен tanıtу башка дөнья масштабында. Шуның өчен аларга татарларга менә шундый зур хөрмәт булган. Шулай. Әлеге дә баягы Япониядә мин шаккаттым. Мин шул таминләргә мәхәт әйтә, безнең Япониядә иң популяр артистларның берсе татар кешесе. Ул японча өйрәнеп, японча сөйләшеп, япон киноларына уйнап, бик зур популярлык казанды. Аннан соң Япония радиосында, без радиода утырабыз без хәзер. Япония радиосында иң популяр дикторларның берсе татар кешесе иде. Мәктәп алар ничек өйрәнгән соң хәтта япон телен? Ул бит акцент булырга мөмкин, башка булырга мөмкин. Ayta yok değil, ayta gol Yapon tilinin cümle tüzülüşü bilen Tatar tilinin cümle tüzülüşü birbirine bek bağışlagan değil. Şu an kadar Tatarlar Yapon tilinin bek jingil gereneler değil. Müzikada şagan bir tane. Bek müzikada eski şagan. Men şol indi ahang bir bizning, ahang bir. Hem dürüstten de mine kızганычка каршы milletibizden bütünlüğü turunda сөйләшкәндә, инде радио тыңлаучыларыбыз ачыктан ачык белеп торсыннар иде. Димәк, безнең милләтебезнең төбенә, тамырына балта чабырга теләүчеләр инде әйткәнебезчә этномә радиолар бар һәм гомумән менә бу юнәлештә һәр фактны өйрәнеп, тулы бер институтлар эшли, әйме, Разилә? Менә ул милләтне менә шулай итеп без инде үзебезнең милләтебезне саклау өчен һәр кешегә нинди дәрәҗәдә җаваплылык хисе bizge yüklengende biz her birimiz yüreğimiz bilen tuyup turganda gana bu işni işley alabız. Çünkü bizge indi менә хәзерге вакытта менә шушы октябрь ayında үткәреләчәк халык санын алуда шушы госуслуга аша инде әгәр тавыш бирергә теләсәләр, анда инде сораулар бирелгән әйме. Разилә, ничек дип менә җавап бирергә кирәк дип уйлыйсыз үзегез? Үзегез ничек җавап бирәсез? Анда берничә язып карагансыздыр инде, әйме шулай. Юк, мен аңа ачып карамадым, госуслуга менә хәзер кайткач ачып карармын. Ачып карамадым. Инде билгеле һеч. Әгәр менә кеше Себердә яши икән, анда Себер татары дип язылган. Юк. Ул инде менә Себер татарлары үзләре дә әйтәләр, күбесе галимнәре, дин әһелләре әйтәләр. Мин Себер татары, әмма ләкин без зур бер милләтнең, татар милләтнең бер өлеше. Себер татары чөнки мин Себердә яшим. Мен дә үземне әйтергәм ки, мин Түбән Кама татары дип. Мин Түбән Камада яшим. Чөнки бездә дә һәр бер авылдан инде булса үзенчәлек бар. Телдә булсын, гырыф-гадәттә булсын, ялда булсын. Һәр бер авылда, хәтта тик бер төбәктә яшәгән генә түгел, авылда да бар. Анда үзенчәлек булырга тиеш. Бу бит безнең кимчелегебез түгел, безнең тарката торган нәрсә түгел. Бу безнең байлыгыбыз. Безгә менә төрле татар булуны, Кырым татарымы, Алтайда яшәүчеләрме, Хакасиядә яшәүчеме, Кавказдамы, башкамы, кайда гына яшәсә дә, Әстерхан татарымы, ул безнең менә бу Казанда яшәгән татарларның азмы күпме аерыла икән, әйткәнемчә, ул әлегә баягы татарны байыта, зурайта торган сыйфатлар. Һәм без аны шулай дип кабул итеп, инде чын үзебезнең асылыбызны җыймыйчан, Разилә, сезнең шушы темага иҗатыгыз, шушы темага шикәрегез яңгыраса, безнең инде тапшыруны тагын. Мин башта үземне элек Мәҗит Гафурине укымакчы булам. Менә бу шушы көннәрдә безнең җыен фонды дигән фонд бар, мәдәният һәм туган телне саклау фонды. Мин аның җитәкчесе, без моңа хәтле 60 тарты китап чыгардык. Татарның бөек шәхесләренә багышланган, шәхесләребез сериясеннән. Анда сериялар Мәскәүдә бар ел сериясе, менә Казанда, Татарстанда бар анда серия. Без аны шәхесләребез дип атыйбыз.
Менә Мәҗит Гафури 1910 елны болай дип язган булган. Эй татар, нишләрсең инде? Бар телеңне киссәләр, зар җылап сорауларыңны юкка хисап итсәләр. Авызыңны дигән сүзне, авызыңны көчләп ачып, бер башка тел тыксалар. Нишләгән булырсың инде, чын аяктан яксалар. Кулда форсат бар вакытта, барлыгын белдермәдең, тик талаштың үз араңда, ни кирәкне белмәдең ди. Менә татарның үзара бер-берсе белән бәхәсләшеп, кай вакытта кирәкле юлдан китмәү турында инде шул вакытта ук дөрес юлдан китмәү турында шул вакытта инде Мәҗит Гафури бик ачык әйтеп әйткән булган. Чыннан да безнең туган телгә багышланган шигырьләребез бик күп. Шагыйрьләр туган тел турында шигырь язмаган шагыйрь юктыр ул. Чөнки туган телсез Сез булмыйдыр да инде туган алар. телсез әдәбиятта булмый, сәнгатьтә булмый, берсе дә булмый. Милләттә булмый. Милләттә булмый, һичшиксез. Дәүләттә булмый, дөрестән. Мин Рафаэль Сахаби белән анага җырлый торган туган телдә дәрсәм генә дигән җыр бар иде, аның менә бер соңгы куплетын укып китмәкче булам. Туган телдә җырлый чишмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәрсәм генә, туган халкым мине аңлар. Туган телдә дәрсәм генә, туган җирем мине аңлар. Чыннан да туган тел шул хәтле изге төшенчә, аннан башка мин күз алдыма китерә алмыйм татарның тормышын. Татарлар бик кызыклы, бик тә мәгънәле гыйбарә бар. Бала сөйләшә башлаганда сөйләшә башлады дип әйтмиләр, баланың теле ачылды диләр. Димәк, аның туган телендә бәгыренә, күңеленә, җанына салынып куелган. Ул ин тарихлар буена салынып килгән. Һәм аны менә ачып кына, аңа ачкыч кына табарга кирәк. Туган тел ачкычы минемчә ул безнең мәктәп, безнең балалар бакчасы һәм һичшиксез радио, телевидение. Радио, телевидениедә инде менә балалар өчен Шаян телевидениесе бар, хәзер менә Шаян FM чыгарга җыенып торабыз. Балаларның, татар балаларының телен ачулар әйткәнемчә, әле безнең эшләр шактый бик күп. Һәм бергә шулай эшләргә насыйп булсын. Инде Мәҗит Гафури шигырендәгечә зар елап утырырга ярамый, безгә пессимизмга бирергә ярамый. Һәм бу юнәлештә Разил абый менә дөрестән дә шактый шәп, шактый матур, шактый хәтта кыю дип әйтер идем, батыр эшләр эшләнә инде соңгы вакытларда безнең Аллага шөкер телебезне саклау буенча һәм безнең президентыбыз да, безнең җитәкчеләр дә, депутатлар да телебезнең ни дәрәҗәдә безнең өчен мөһим, кыйммәт, шундый бер олуг байлык икән аңлый башладылар кебек тоела миңа. Бу инде урам исемнәрендәге хаталарны төзәтү дисезме, төрле безнең чаралар, телебезне саклау буенча инде махсус комиссия оештыра. Булар барысы да ныклы адымнар дияргә мөмкин әйме. Тагын нәрсәләр эшләргә кирәк мәсьәлә безнең карашта. Дәүләт дәрәҗәсендә. Шуннан да безнең мәгариф системасында әйткәнемчә, инде милли мәгарифтә бик зур авырлыклар бар бүгенге көндә. Әмма ләкин татар халкы шундый халык бит ул. Нури Арслановның бер шигыре бар. Без батырган сайын калыккан ди. Без бата торган халык түгел, юкка чыга торган халык түгел. Менә син әйтеп үттең, чыннан да бик күп эшләр эшләнә. Менә президент каршында телләр буенча комиссия төзелде, Марат Гатов улы Әхмәтованың җитәкчесе. Дәүләт советында да законнар кабул ителде, хөкүмәттә программалар кабул ителде, районнарда шулай эшләр алып барыла. Әмма ләкин бүгенге көндә безнең әле иң җитмәгән нәрсәгә җитешмәгән нәрсәбез һәрберебезнең акылында, аңында менә шушы нәрсә. Телнең газизлеген, кирәклеген, изгелеген аңлау җитми. Билгеле хөкүмәт эшләргә тиеш, дәүләт эшләргә тиеш, җитәкчеләргә эшләргә тиеш, галимнәр эшләргә тиеш. Әмма ләкин мин үзем нәрсә эшләдем дип әйтергә кирәк, сорау бирергә кирәк. Мин һәр вакыт шушы сорауны бирәм. Әгәр дә син инде татар халкы яшисең дисең икән, бит күзгә каршына башта, мин үзем татар халкы өчен нәрсә эшләдем соң дип сорау бир. Чөнки син бит әтиеңнең, әниеңнең баласы гына түгел. Син үз авылыңның яисә шәһәрнең баласы гына түгел. Син татар дигән бөек милләтнең дә баласы. Син әгәр дә бүгенге көндә бар икән, сине димәк гасырлар буена инде телеңне саклап, гореф-гадәтләреңне, йолаларыңны саклап, сиңа иман иңдереп килгән милләт бар. Син бит юкта күктән төшмәгәнсең. Сине шушы милләт тәрбияләгән. Син әгәр дә милләтеңә хыянәт итәсең икән, ул әти-әниеңә хыянәт иткән шикелле. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик тә кадерле нәрсә. Тел белән, милләт белән бер кайчан шаярга ярамый. Аңа изге нәрсә караган шикелле карарга кирәк.